نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып, иксез-чиксез ризыкларын биреп торучы һәм шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәргә әмер итүче Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә һәрвакытта да әйтелгән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә үзенең һәм аның янындагы фәрештәләрнең пәйгамбәргә, пәйгамбәребезгә, үзенең сөекле пәйгамбәренә салават әйткәннәрен, әйткәнен безгә хәбәр итә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаһа Вә мәләикәтәһү юсаллуна галән-нәби. Без аны, җәмәгать, икенче хөтбәнең ахырында гел ишетәбез ул аятьне. Дөреслектә, ди, Аллаһ Тәгалә үзе, Аллаһ Тәгалә вә мәләикәтәһү һәм аның фәрештәләре юсаллуна галән-нәби. Пәйгамбәргә салават әйтәләр, ди. Аллаһ Тәгалә салават әйтә. Без моны онытмаска тиешлебез. Ни өчен салават әйтә? Я, яки мактый. Салават, Аллаһ Тәгаләнең салаваты, дөрес аңларга кирәк. Без әйткән кебек, ул саллаллаһу алейхи ва саллям дими Аллаһ Тәгалә. Яки Аллаһумма салли аля Мухаммад дими. Аллаһ Тәгаләнең салаваты, җәмәгать, ул аның рәхмәте яки мактавы. Ул пәйгамбәребезне мактап искә төшерә, мактап искә ала үзенең фәрештәләре янында. Ни өчен, җәмәгать? Чөнки ул аның дусты. Чөнки ул иң сөекле пәйгамбәр. Ул ахырзаман пәйгамбәре. Менә җәмәгать, без аның турында сөйләп кенә түгел, җәмәгать, аның сөннәтенә иярергә һәм анарга яратуыбызның билгесе итеп салаватларны күп әйтергә тиешлебез. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, Мин салават әйтәм, ди. Аллаһ Тәгалә салават әйтә, аның фәрештәләре салават әйтә. Ә фәрештәләр ничек салават әйтәләр? Дога кылалар. Фәрештәләрнең салаваты дога. Аллаһ илчесенә шушылай дога кылалар. Безнең шикелле. Һәм без әйтәбез, Аллаһуммә салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Эй Раббым, эй Аллаһ, эй Аллаһым, Аллаһ илчесенә үзеңнең салаватларыңны җиткер. Макта. Һәм вәсәллим дип әйтәбез, һәм сәламнәреңне әйт дип әйтәбез. Бусы да сөннәт. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Инна афдалә әййамикум яумул җомга ди. Сезнең иң хәерле көнегез ди. Менә бу бүген җәмәгать атнаның иң хәерле көне җомга көн. Һәм шушы җомга көнендә ди, фәәксирус салата аләйя фихи. Шушы көндә ди, күбрәк әйтегез миңа салаватларны ди. Башка вакыт түгел, җәмәгать. Җомга көнендә күп әйтергә куша. Менә без җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне яратабыз дип әйтсәк, без аны күпме искә алдык? Ул искә алу дигән сүз. Әгәр без яратканыбызны искә төшерсәк, берәр нәрсәне ярата торган булсак, аның турында сөйлибез дә, сүз уңаеннан да кыстырып җибәрәбез. Әгәр берәрсе яманласа, ул ярата торган кешебезне, аны туктатабыз, анарга каршы сүз әйтәбез, аның белән бәхәсләшә башлыйбыз. Ни өчен? Чөнки без аны яратабыз. Пәйгамбәребез белән дә җәмәгать мөнәсәбәтебез безнең, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, шундый булырга тиеш. Әгәр берәрсе пәйгамбәребезгә сүз әйтсә, каршы сүз әйтсә, ул фәлән булган, ул тегән булган дип әйтеп, төрле-төрле гаепле сүзләр сөйли башласа, без аны якларга тиешлебез. Менә бу яратуның билгесе. Һәм җәмәгать шулай яратуның билгесе ул салават әйтү. Менә күпме салават әйттек бүген җәмәгать пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ул бит нәкъ җомга көнендә салават әйтегез ди. Күбрәк әйтегез ди. Башка вакытларда күп әйтергә күпме телисең, шуның хәтле арыганчыга хәтле әйт. Ләкин җомга көнендә күбрәк әйт ди. Һәм без моны җәмәгать пәйгамбәребезгә әгәр әйтәбез икән ул салаватны, без аны онытмыйк, ул салаватлар үзебезгә кайта. Нәрсә ул салават? Аллаһ Тәгаләнең салаваты рәхмәт һәм Аллаһ Тәгаләнең салаваты ул мактау, үзебезгә Аллаһының рәхмәте булып кайта. Һәм хәтта салаватны күбрәк әйткән очракта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы салават әйткән кешене борчулардан, мәшәкатьләрдән, кайгылардан аралыйм ди. Нәрсәгә дә булса бик каты борчыласың, җәмәгать. Шуның хәтле каты борчу керә, менә бигрәк тә хәзергесе вакытта. Телисеңме котылырга борчулардан? Әйт салават. Гөнаһларыңның гафу итүен, ителүен телисеңме? Әйт салават. Убәй ибн Кааб нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәребездән бер вакытны сорый. Саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Эй Аллаһ илчесе, мин сиңа салаватны бик күп әйтәм, ди. Күпме салават әйтим икән сиңа, ди, мин дога кылган вакытымда, ди. Менә җәмәгать кулларыбызга кулларыбызны күтәрәбез догага. Әлбәттә, иң беренче Аллаһ Тәгаләне мактарга кирәк. Аннары икенчедән салават әйтергә кирәк пәйгамбәребезгә. Чөнки пәйгамбәребезгә салават әйткенчегә хәтле догаларыбыз бикле ди. Бикле. Күпкә ашмый. Салават әйткенчегә хәтле. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле бәндәсе. Аны искә алырга кирәк. Убәй ибн Кәаб сорый. Күпме салават әйтим? Дога кылган вакытымда догамның дүрттән бер өлешенә, өлешен сиңа салават әйтсәм ничек булыр? Догабызны алабыз, дүрткә бүләбез, шушының дүрттән бер өлешен салават әйтәбез. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибраһим ва аля али Ибраһим иннәкә хамидун мәҗид. Намаздагы шикелле. Дүрттән бер өлешен. Ярыймы шушылай? Пәйгамбәребез әйтә, мә ши'т, син теләгәнчә инде, ди. Вә ин зидтә фәһүә хайрун ләк. Әгәр дә арттырсаң, синең үзең өчен хәерле булыр, ди. Миңа хәерле булыр, минем күңелем күтәрелеп китәр, дими. Синең өчен хәерле булыр, ди. Алай булса, мин, ди, дога кылган вакытымда догамның яртысын сиңа салават әйтермен, ди. Яртысын дога кылган вакытта үз өчен сорый. Саулык, сәламәтлек сорый, җан тынычлыгы сорый, балаларына бәхет, тәүфик сорый, җәннәт сорый, җәһәннәмнән коткаруны сорый һәм башкалар. Нинди хаҗәте бар, шуны сорый. Яртысын салават әйтә. Ярыймы шулай? Мә шиттә. Ничек телисең шулай. Ләкин арттырсаң тагын да үзең өчен хәерле ди. Алай булса ди, Убәй ибн Кәгъб әйтә, радияллаһу анһу, алай булса, догамның ди, дүрттән өч өлешен сиңа салават әйтермен. Бер өлеше генә кала үзе өчен дога кылырга. Калганын гел пәйгамбәребезгә дога кыла. Салават әйтә. Ярыймы? Мә ши'тә. Үзең үзеңә кара. Арттыра төшсәң, тагын хәерле була үзеңә, ди. Алай булса, ди, Убәй ибн Кәгъб әйтә, радияллаһу анһу, дога кылган вакытымда догамның бөтен өлешендә үземә бер нәрсә дә, бер нинди дә дога кылмыйча, Гел сиңа салават әйтәм, ди. Ягъни, көннең бер вакытында дога кылырга гадәтләнгән була бер кеше. Шушы вакытта дога кыла торган вакытында гел салават кына әйтә пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әлбәттә, башка вакытларда дога кыла, ләкин менә шушы вакытта гел салават кына әйтә. Бер вакытта. Гел синең өчен генә салават әйтәм дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм нәрсә ди? Изән ди, тукфә һәммук. Әгәр шулай эшләсәң ди, Аллаһ Тәгалә сине борчый торган кайгылардан, хәсрәтләрдән, борчулардан коткарыр ди. Кемгә файда, җәмәгать? Бу безгә. Ва югфару замбук һәм синең хаталарыңны, гөнаһларыңны Аллаһ Тәгалә гафу итәр ди. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә гафу итәр ди синең ди хаталарыңны, гөнаһларыңны ди. Менә җәмәгать, әгәр дә без сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне еш искә алып, анарга салават әйтәбез икән, Аллаһы Тәгалә безне борчыганнардан безне аралый, коткара. Без шушыны онытмаска тиешлебез. Чөнки Аллаһы Тәгалә әгәр дә бер кеше Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһуммә салли аля Мухаммад дип бер тапкыр әйтсә ул кеше, Аллаһы Тәгалә анарга ун тапкыр салават әйтә. Ун тапкыр Аллаһның рәхмәте булып кайта. Аллаһ Тәгалә ул кешене мактый. Минем пәйгамбәремә салават әйтте. Әгәр дә бер кеше сәлам әйтсә пәйгамбәребезгә, Аллаһ Тәгалә анарга ун тапкыр сәлам әйтә. Моның турында сахих хадис әйтә килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән Әбу Тальха радияллаһу анһу әйтә, бер вакытны Аллаһ илчесе чыкты ди безнең яныбызга ди. Йөзе шундый нурлы ди. Йөзе нурлы гына түгел, җәмәгать, аның йөзе гел нурлы була. Аның хәтта маңгай тирләрен дә җыя торган булалар исле май урынына, җәмәгать. Маңгай тирләрен тәненнән чыккан тирләре аның исле май исеннән дә тәмлерәк була. Йөзе, йөзендә шатлык чырайлары, билгеләре күренә ди. Эй Аллаһ илчесе, нәрсә булды? Нәрсәгә шуңа шатландың дип, без әйтәбез, нәрсә бик елмаясың да, йөзең нурлы, шундый, йөзең яктырып киткән, кош тоткан кебек елмаясың дип әйтәбез. Шушындый шатлык чырае кергән була пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм ул әйтә, минем яныма фәрештә килде ди. Һәм әйтте ди. Сине риза кылмасмы шулай бер? Ничек син риза булмассың шулай бергә? Әгәр берәү сиңа бер тапкыр салават әйтсә, Аллаһ Тәгалә анарга ун тапкыр салават әйтер. Әгәр дә сиңа берәү сәлам әйтсә, Аллаһуммә сәллим алейхи дип әйт. Аллаһ Тәгалә анарга ун тапкыр сәлам әйтер. Шуның өчен шатландым, ди, үземнең өммәтем өчен. Без әйтәбез гел, вассалату вассаламу, салават булсын һәм сәлам булсын кемгә? Галя расулилләһ. Аллаһның илчесе. Икенче хадистә Абдуррахман ибн Ауф китерә шушы хадисне. Абдуррахман ибн Ауф радияллаһу анһу Аллаһ илчесе чыгып чыкты ди. Аллаһ илчесе чыгып чыкты да ди, кереп китте бакчага. Ягъни үзенең бакчасы була. Шушы бакчага кереп китте дә ди, егылды сәҗдәгә. Сәҗдәгә егылды. Кыйблага таба карады да, кыйблага таба карады да, сәҗдәгә егылды ди. Абдурахман ибн Ауф карап тора. Тормый да тормый сәҗдәдән. Курктым, ди. Әллә сәҗдәдә вакытта Аллаһ илчесе китеп барды микән бакыйлыкка, ягъни вафат булды микән дип. Курктым, ди. Бик озак сәҗдәдән тормадым. Янына барып утырдым, ди. Шул вакытта Аллаһ илчесе башын күтәрде дә, кем бу дип сорады да, ди, мин Абдурахман дип әйттем. Ни булды, ни йомыш дип сорагач, пәйгамбәребез сорый, ни йомыш? Ни булды? Мин ди, синең өчен, эй Аллаһ илчесе, курктым ди, күңелемә курку керде ди. Сәҗдәдә вакытта әллә вафат булдыңмы икән, Аллаһ Тәгалә үзенең янына алдымы икән дип уйладым ди. Шул вакытта пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, юк ди. Минем яныма ди, Җәбраил алейхиссәлам килде дә ди, әйтте ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә бер кеше сиңа салават әйтсә бер тапкыр, мин аңа салават әйтермен. Әгәр сәлам әйтсә, мин аңа сәлам әйтермен дип әйтте. Җәмәгать, менә без сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне күп искә алабыз. Күп аның турында ишетәбез. Аны яратуның билгесе, җәмәгать. Үз-үзебезне тикшерергә кирәк. Күпме без анарга салават әйтәбез? Күпме искә алабыз? Безнең өчен ул нинди урында? Нинди урында? Без күбрәк яратабызмы үзебезне, әллә Аллаһ илчесенме? Кемне күбрәк яратабыз? Әгәр дә без аның җәмәгать әйткән сүзен тыңламыйча, үзебезне күбрәк яратып, ярату нәтиҗәсендә анарга каршы сөйли торган булсак, нинди ярату һәм нинди салават турында сүз булырга мөмкин, җәмәгать? Әгәр ул биргән әмерләрне тыңламасак, ул әйткәннәргә колак салмасак, ул әйткәннәргә әйткәннәрне үтәмәсәк, аның нәсихәтләрен тотмасак, нинди ярату турында сүз булырга мөмкин? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, үзе үзен мактап түгел, Аллаһ Тәгаләнең әмере белән сезнең берегез дә ди, берегез дә камил иманлы булмас ди, тулы иманлы булмас ди. Мине ди, үзенең әтисеннән, баласыннан Бөтен дөньядагы кешеләрдән дә артыграк мине яратмаса, ди. Тулы иманлы булмый, ди ул кеше. Әтисеннән, баласыннан һәм бөтен дөньядагы кешеләрдән дә күбрәк иң беренче урында булырга тиеш. Гомәр ибн Хаттаб Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына килә дә, Эй Аллаһ илчесе, ди, мин сине яратам, ди, ләкин үземне күбрәк яратам, дигән. Үземне, балаларымны, анда үзе белән бәйле булган, синнән күбрәк яратам, мин сине яратам, ди. Пәйгамбәребез әйтә, юк, ди. Бу әле камил иман түгел, ди. Бер заманны Гомәр ибн Хаттаб килә дә әйтә, Әй Аллаһ илчесе, ди, мин сине, ди, хәзер, ди, үземнән дә, балаларымнан да һәм башкалардан да күбрәк яратам, ди. Иң беренче урында. Пәйгамбәребез нәрсә дигән шушы вакытта, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Фәл-әнә, ди, я Гомәр. Менә хәзер, менә хәзер дөрес. Менә хәзер дөрес эшләдең. Менә хәзер ди, иманың камил дигәнне аңлата. Менә хәзер ди, эй Гомәр. Беренче урында җәмәгать хатыннарыбыз түгел. Хатының әйт, хатының әйтсә, мине яратсаң, бу сакалыңны кыр. Хатының әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Ваффиру лиха", сакалларыгызны җибәрегез дип әйткән. Хатының әйтә, мине яратсаң сакалыңны кыр ди. Аллаһ илчесе әйтә, сакалларыгызны җибәрегез ди. Әмер итеп әйтә. Әмер. Ә син әйтәсең, хатыным мине яратмый, яки башка кеше әйтте, нәрсәгә сакал җибәрдең? Кырып ыргыт, яки анда лезвиең юк мәллә? Фәлән дигән нинди генә сүзләр әйтмиләр мөэмин мөселманнарга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтен үтәгән кешеләргә. Һәм бу аларның сүзләрен тыңлап яки хатынының сүзен тыңлап яки берәр туганының сүзен тыңлап боларны кыра. Ул пәйгамбәребезгә караганда шушы хатынын яки туганын күбрәк ярата. Бу кешенең иманы камил түгел, җәмәгать. Бу очракта синең бик Аллаһумма салли аля Мухаммад дип кыла торган салаватларыңның да бик артык файдасы булмаска мөмкин. Чөнки син пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтен үтәмисең. Шуңа күрә җәмәгать бу бер генә мисал. Башка мисаллар да бар. Шуңа күрә җәмәгать безнең максатыбыз шушы пәйгамбәребезгә иярү, шушы пәйгамбәребезнең сүзен тыңларга, аның әмерләренә буйсынырга, ул тыйганнардан тыелырга, аның үрнәгендә яшәргә, әлбәттә, без тырышырга тиешлебез. Һәм шушы рәвештә яшәгән кешеләр менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең исемен искә алган саен эчтән генә Саллаллаһу алейһи вә сәлләм дип әйтәчәк. Аллаһумма салли аля Мухаммад вә аля али Мухаммад дип салаватларны әйтәчәк. Аллаһ субханаһу вә тәгалә һәрбарчаларыбызга да шушы вәгазьләрне тыңлап, тыңлаганнан соң гамәлдә күрсәтеп, практикада гамәлдә күрсәтеп, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешер өчен салаватларны әйтеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтен үтәп яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Бая сөйләнгән Әбу Кәгъб Убәй ибн Кәгъб дигән сәхабә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә дога кылырга, кылыр урынына гел сиңа салават әйтермен, дип әйткәч, Пәйгамбәребез бит инде саллаллаһу галәйһи вә сәлләм анарга алай булса, синең борчуларыңны Аллаһ Тәгалә бетерер һәм гөнаһларыңны гафу итәр. Телефоннан бер вакытны бер зур шейхка шалтырата бер кеше. Ул үзе сөйли. Бер егет ди. Шалтырата депрессия. Үземне үзем үтерәм дип әйтте. Шейх, минем өчен дога кылыгыз, дөнья минем өчен бетте, бөтен кайгылары, хәсрәтләре, борчулары белән өстемдә тау шикелле тора, түзәр хәлем калмады, дип әйткән. Эй, егет, ни хәл бу? Бу зур гөнаһ, дип әйткән. Бу бит зур гөнаһ. Кайгы борчулардан котылырга теләсәң, менә хәзер ахшамнан соң ястү намазына хәтле азан әйткәнчегә хәтле кер дә, мәчеттә гел пәйгамбәргә салават әйт, дип әйттем, ди. Киңәш шушыны үтә. Аны моны бүтән нәрсәне әйтми. Трубканы куя һәм бу егет яңадан шалтырата. Ястү намазыннан соң. Эй, шейх, ди, Аллаһның рәхмәтләре булсын, күңелләрем шуның хәтле тынычланды, ди. Борчуларым бетте, ди, өстемдә тора торган таулар, ди, бөтенесе дә югалды, дип әйтә. Ни сәбәп, мин салават әйттем, пәйгамбәребезгә салават әйттем, ни сәбәп дип әйткәннән соң, шушы хадисне әйтә шушы шейх. Идән тукфа хаммук. Әгәр шулай эшләсәң, кайгыларыңны, борчуларыңны бетерер Аллаһ Тәгалә. Хата гөнаһларын гафу итәр, дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә җәмәгать бу Аллаһның рәхмәте. Бу күңелләребезне тынычландыруга сәбәп. Бөтен кайгыларны, хәсрәтләрне, бәла-казаларны күтәрә торган сәбәпләрдән. Шуңа күрә безнең газиз әниләребездән дә, әтиләребездән дә, балаларыбыздан да кадерлерәк булган, бөтен дөнья кешеләреннән кадерлерәк булган шушы сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтен тотып, анарга ияреп, анарга салаватлар әйтеп яшик. Аллаһ субханәһү вә тәгалә шушы эшләребездә үзе ярдәмче булса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Инналлаһу вә мәләикәтәһү юсаллуна галән нәби. Йә әйюһәлләзинә әмәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимә. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.